Xayrlı ki işeysəmisiz, bizden Yoğalqlar Xizməti sizdə Beyram gününün tüb vaqiqaları bilen tanıştırığına devam etə. Efirdə Tataristan xəbərləri studiyada Fəniz Kamal hem benim xizmətdaşım Aygül Bədridinova. Beyram efirin başlayırız. Bugün Tataristan Respublikası günü Beyram datısından 31 yıllık Tataristan Yuqarı Совeti qabul etdi. Gün davamında Respublikamızın barlıq rayon hem şəhərlərində Beyram tontanaları görülədi. Biz onların eng motor mezgillerin sizге TNV hem TNV Planeta kanalları aşa turdan-tura efirində жеткіріп барабыз. Rüstem Minixanov Respublika halkını beyram bilen kutlap müracaat yolladı. Bu beyramni biz Respublikamız için gururlu hisleri tuyup hem gelir günlerge yaktı ümitlen karşılayız. Tataristan özünün ictimai siyasi turmuşundagi tutukluluğu, türlü millet hem din vekillerinin dost tatu yaşavı, yetiştirici ülkesindeki keng mümkünlikleri, seletli, bulduklu şahısları bilen meşhur. Biz birden buluğumuz hem kileşek turunda kaygırtuğumuz bilen güçlü. Kadirli dostlar, Tataristan günü bizge tuğan jirbiznin ötkene, bugünkesi hem kileşegi bilen nıklı Beylenişimizni tuyarga yardım ete, yana jüngülerge ruhlandıra. İhlas көңілден her birigizge selametlik, bәхет, yaşav dərti tilindiyle prezident kutlavında. Rüstem Minixanov Respublika günü bilen Tataristanlılarını özünün Instagramında da kutladı. Ул Яңа ғасыр телеканалы bilen Qozan Biyu ansamblinin Respublika gününe bağışlanған уртак бәйрәм клибын тәкъдим итте. Аны төшерү өчен Millennium күперендәге һәм үзәк урамнардагы хәрәкәтне туктатырга туры килгән иде. Шулай ук Qozan гаилә үзәгенең түбәсенә дә менеп эшлиләр. Оештыручылар Республика башкаласының матурлыгын күрсәтергә һәм Татарстанлыларда бәйрәм кәефе тудырырга теләгән. Клипны инде дистәләгән мең кеше караган, комментарийларда котлау сүзләре язалар. Бүген кич ТНВ ролиган Qozan гаилә үзәге янындагы концертка җыелучылар да күрә алачак. Beyramның әлбәттә иң халыкчан чарасы ул күп еллык күркәм традиция буенча үткәрелүче Уйнагыз гармуннар фестивале 1000 гармунчы башта Камал театры каршындагы сәхнәне гөрләтте, соңра калар Бауман урамын татар моңына күмделәр. Әлеге бәйрәмне 36-нчы тапкыр оештыралар. Традиция буларак фестиваль хәзер Республика көненә туры китерелә. Бу ел йөреш башында кем тора, кайсы төбәкләрдән килгәннәр? Гармунчылар белән Ради Гыймаев аралашты. Минеке генә түгел, милләт юлдашы ул гармун. Уйна гармун бишек җырларында, сабыйларга йомшак таган бу. Башкалабыз Мәскәүдә яшәп ятсам да, Татарстаныма кайттым әле. Эй, ничек сагынып кайттым. Үзем белән менә гармунымны да алып кайттым. Менә беренче тапкыр мин монда фестивальдә гөлгенә уйнасам да баянда бик матур бара бәйрәм. Тәүге тапкыр кисәм дәгән гармунга мин бик гашыймын, кечкенә чактан ук. Шуңа күрә шушы бәйрәмне зурлап, матурлап карарга килдем. Татар халык киемнәре, татар халык җырлары, гармуннар бик матур уйныйлар. Гаиләбез белән чыктык. Халыкның күңелен күрәләр бүген көндә. Икенче тагын бер әйберсе бар, төрле милләтле халыклар безнең республикада яши, һәм дус яшиләр. Татар җырларын яратам. Татар милли культурасы бик кызыклы, төрле культураны белергә, карарга. Зур сәхнәдә 2 сәгатьтән артык дәвам иткән концерт башкаланың төп туристлар урамына йөреш буларак күчте. Гармунчылар сафы башында бу ел Фирдүс Темаев тора. Үзе дә 4 яшеннән шушы уен коралы белән дуусу. Без тәрбияви яктан да беренче булырга тиеш. Әгәр мин алып күбәтә кип гармунда уйнап бер җырлыйм икән, аны яшьләр күрә. Вакыт инде көндезге 2-гә дә якынлаша һәм гадәт буенча бу вакытта Бауман урамы буенча урнашкан бөтен урам җырчылары да тынып кала. Күңел ачучыларыннан да башка төрле көй яңгырамый, бары тик татар моңы. Чөнки без гармунчылар йөрешенә кушылдык. Хәзер шул мизгелләр. Төмән өлкәсеннән нинди кәефләргә килдегез? Шундый ясыл кәефләр, дәрт, күзләр ялтырый. Күңел, халык күп. Абажаным, кәефләр ничек сезнең? Яхшы, бик яхшы. Бөтен әйбер ошый. Татарлар бергә булуыбыз ошый. Әйдәгез бердә. Шулай итеп 1000 гармунчыдан торган зур йөреш Спас манарасы каршындагы мәйданга якынлашты. Бирдә инде гомумән башка вакыйга башлана. Ради Гыймаев, Рамзел Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Qozanның Шәһәбеддин Мәрҗәни һәм Каюм Насыйри урамнарында бүген милли рух хөкем сүрә. Беренчесендә Пишән базары гөрләде, икенчесендә Казан сөлгесе фестивале дә үтте. Милли кием сәхнәдә чыгыш ясаучы артистларда гына түгел иде, тамашачы да миллилеген ассызыклап киенгән. Тулырак Динә Хисаметдинова. 18-нче гасырдагы кебек Пешән базары гөрли, монда биюләр, монда кәсеп, монда сәүдә, милли рух. Татарстан халкы милли киемгә өстенлек бирә. Төрле төстәге калфаклар, читек чүәкләр, яулык һәм камзоллар. Дания Мөхәммәтҗанов да бүген үзенчәлекле киемнән. Гасырдан килгән инде, менә җирәктә бар, ул безнеке. Күргән сразу җирәктә җылынып китә, как-то хисләр уяна. Милли киемне берәүләр сатып алса, икенчеләр үз куллары белән булдыра. Талия Набиуллина бәйрәмгә дип камзолын үз куллары белән бизәгән. Мотор бисерләр ясадым инде, моторлады маны. Потому что меня шуа килеше, менә түбәтәйләр тиесендә бераз ялып та куйдым инде. 72 яшендә килгән кеше хамаша чәчәк шикелле йөрмәс дип. Пешән базарында оештырылган милли кием концепциясе әле яңа проект. Максаты татар халкының киенү үзенчәлеген саклап калу. Милли бизәнү әйберләрен, киемнәрне, йорт кирәк-яракларын кабаттан көнкүрешкә кертү. Кешеләр килә, карый, күрә. Төзәтке безнең татар культурасын кешеләр арасында тарата инде. Милли моңнар Казан сөлгесе фестивалендә яңгырый. Монда Россиянең 30 төбәгеннән иҗади коллективлар җыелган. Элек-электән Казан сөлгесе өйнең бизәге уңганлык билгесе булып тора. Бүген исә фестиваль дуслык билгесе. Татар гармуннары ансамбле фестивальдә 3нче ел катнаша. Бәйрәм рухын урам башыннан ук сиздерәләр. Кешеләрнең ничек чыгыш ясаганнарын күреп, аларның шатланганын күреп, бәйрәмгә без дә кушылабыз һәм бәйрәмне без дә күтәреп җибәрергә тырышабыз. Быел фестивальне оештыручылар 600-гә якын гариза кабул иткән. 2020 елдан бирле чара ЮНЕСКО химаясендә уздырыла. Монда балалар да, өлкән яшьтәгеләр дә катнаша. Барлыгы 4000 кеше чыгыш ясый. Татар җыр биюләре генә түгел, Корея, Испан, Рус һәм башка күп кенә милли иҗат үрнәкләре тәкъдим итәләр. Иң бай сәнгать ул халык иҗаты. Менә шул халык иҗатны без бу бәйдәдә күрсәтәбез дә. Төрле илләрдән җыелган коллективлар өчен шундый урын булу бик кызык. Алар бейгәндә бейсә дә эклек битә. Фестивальгә нәтиҗәләр сентябрьдә ясалачак. Динә Хисаметдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Республика көне уңайыннан Татарстанларны Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин котлады. Әлеге матур һәм борынгы төбәктә төрле милләт һәм дин вәкилләре үз мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, телләрен саклап гомер итә. Ул бик галимнәр, язучылар, шагыйрьләр, композиторлар һәм рәссамнарның туган ягы. Республикада икътисадка инвестицияләр җәлеп итүдә, кече һәм урта эшмәкәрлекне үстерүдә, авыл хуҗалыгы һәм төзелеш комплексларында зур проектлар тормышка ашырыла. Булар барысы да Татарстанда яшәүчеләрнең таланты, энергиясе, хезмәт сөючәнлеге бәрабәренә. Сезгә алга табада уңышлар һәм яңа үрләр телим. Бәйрәм белән дилә Михаил Мишустин котлавында. Республика көне уңайнан Федерация Совет рәисе Валентина Матвиенко Рөстәм Миңнехановка, Фәрит Мөхәммәтшинга һәм Татарстан халкына котлау юллады. Татарстан Россиянең Идел буендагы ышанычлы терәге, күп милләт кешеләре өчен кунакчыл йорт. Икътисадта һәм социаль өлкәдә уңай үзгәрешләр юлыннан ышанычлы рәвештә алга бара. Инвестиция һәм инновация мөмкинлекләрен арттыра. Мин ышанам, Татарстан дәүләт хакимияте киләчәктә дә халыкның яшәү сыйфатын арттыру өчен мөмкин булганның барысында эшләячәк ди ул. Бәйрәм бүләксез булмый, бүген республика көне һәм Казанның 2016 еллыгына багышлап башкалага бихисап әһәмиятле бүләкләр ясалды. Бу күп фатирлы торак йорт, яңа ишек алды, истәлек токтасы, ял итү урыннары. Алар республикабыз халкы тормышын тагында уңайлырак итәчәк объектларның һәрберсен Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шәхсән карый. Яңа мәйданнарда Рәни Абдрахманова булып кайтты. Төзелеше дистә елга сузылган МЧС комплексының соңгы йорты бу. Бүген аны кулланылышка тапшырдылар. 570 фатир хуҗасы якын көннәрдә күченә алачак. Бәйрәм белән сезне барыгызны. Сәнлек саулык. Йортны төзеп бетерергә федераль программа ярдәм итә. Бүгенге ачылыш тантанасында Мәскәү кунаклары да бар иде. Команда в Республике Татарстан Татарстанда алданган өлешләп түләүчеләр проблемасын хәл итүгә бик җаваплы карыйлар. Шуңа һичшиксез соңгы йортта тиздән әзер булачагына ышанам. Бу йорттан Чуйков рамындагы ишек алдына күчәбез. Ул бүген кулланылышка тапшырылды. Президент программасы буенча циклендерелгән. Кытларга ул үзе шәхсән килде. Элек бу урында Савин авылы була. Шуңа күрә циклендергәндә агач стилен кулланалар. Алла берсә, без
киләчәк бер 3-4 елда республика буенча бу программаны тормышка ашырабыз. Алды ул кешенең иртән торгач та чыккан урны, көндез ул шунда була һәм кичен һәрберебездә шушы алды аша өйгә кайтабыз. Бу йортларда 1300 кеше яши. Алдыбызны танырлык түгел. Картларга да, олы кешеләргә, өлкән кешеләргә дә утырырга, ял итәргә бик рәхәт монда хәзер. Матур балалар белән йөргәндә дигән бик уңайлы, чиста, яшеллекләр күп. Площадкаларда бик матур әйбәт. Монда нинди генә уеннар юк, качелеларда, төрле лазилка шикелле балаларга менә малай бик ярата шундый җирләрдә уйнарга. Яңа Савин районында бүгеннән яңа паркта эшли. 7-нче шәһәр хастаханәсе янында Акшарлаклар күле эко-зонасы ачылды. Монда пациентларны тернәкләндерү өчен ял зоналары булдырылган. Монда булган технологиялар инде без аларны инде 2013 елдан башлап без ул технологияны бина içinde эшлибез, отделениедә. Хәзер бүгенге көндә безнең шундый возможностьлар бирелде безгә шул ук технологияларны урамга чыгарып эшләргә. Безнең параллельно физик реабилитация гына бармый, аэроион реабилитация дип әйтегендә һава сулау. Әлеге паркның ачылышын 7-нче хастаханә пациентлары һәм табиблары гына түгел, якын тирәдә яшәүчеләр дә зарыгып көтә. Бүген безгә хәбәр итүләренчә, аларга да монда керергә һәм шөгыльләнергә ярыячак, әмма билгеле бер вакытта гына. Минем үзем өчен инде тренажерный комплекс бик ошады. Алар минем өчен җайлырак. Шөгыльләнәчәксез инде. Алла теләсә, обязательно килеп шөгыльләнергә тырышабыз. Балалар өчен зона, зурлар өчен зона отдыхы бик матур. Көн сайын монда гулять итәргә чыгарбыз. Мондый парк безгә бик кирәк иде, чөнки монда бик матур, йөрергә дә була. Ял көннәрендә чыгып, кырыйларда мондый парклар юк бит инде. Бик матур ясаганнар. Монысы зур Кызыл урамы 57-нче йорт ишек алды. Бүген монда күренекле татар язучысы Кавый Нәҗми һәм аның тормыш иптәше, тәрҗемәче Сәрвәр Әтхәмова истәлегенә хәтер тактасы ачылды. Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев бу ачылышның республика көненә туры килүен аерым билгеләп үтте. Ул үз чыгышында 31 ел элек булган мөһим вакыйгаларның тарихи әһәмиятен ассызыклады. Шушындый көнне бик шәхесләребезне искә алу үзе бер мөгъҗиза дип әйтергә. Бүген бит инде дәүләт суверенитет турында декларация кабул иткән көнебез бит инде. Үзебезнең хукукларыбыз турында бөтен дөньяга, бөтен Россиягә, бөтен Союзга шул чагында декларация кабул итеп, без әйттек турыдан-туры. Без бу ала торган хукукларны тормышка ашырачакбыз дип. Аллага шөкер. Ул шул чагында Россиядән кала бит без икенче булып үзебезнең хукукларыбыз турында җиткердек. Россиягә, Союзга ул чагында, бөтен дөньяга шуны аклыгыз бит. Тик зур рәхмәт әйтәсем килә барыбызга да, бөтен Татарстанларга шушындый бәйрәм көнне. Барыбызга да исәнлек, саулык, иминлек без булдырабыз. Кавый Нәҗми белән Сәрвәр Әтхәмова татар халкы өчен зур хезмәт куйган шәхесләр. Быел Кавый Нәҗминең тууына 120 ел. Ул 30-нчы елларда ТССРның язучылар берлеген җитәкли. 40-нчы елларда ТССРның югары совет депутаты булып сайлана. Кавый Нәҗминең тормыш иптәше Сәрвәр Әтхәмова балалар өчен төрле телләрдә язылган әсәрләрне татарчага тәрҗемә итә. Республика көне, шәһәребез көне, ул зур бәйрәм. Шушы бәйрәм көнне шундый зур матур тантана безнең Кавый Нәҗми Сәрвәр Әтхәмовага исемнәрен мәңгеләштерәбез. Алар безнең милләтебез өчен, республикасы өчен бик күп хезмәт куйган кешеләр. Хәерле сәгатьтә изге эшләребезне Ходай Тәгалә кабул итсен. Минем горурлыгым бик зур. Ну, шундый истәлек кала бит безнең балаларга кала, безнең оныкларына кала. Казан халкы һәм кунаклары өчен тагын бер яңа мәйдан Урам экстрим паркының тагын бер өлеше ачылды. Ачык һавадагы парк былтыр җәен ачылган иде. Хәзер исә егет-кызлар монда ел әйләнәсе шөгыльләнә алачак. Мәйданда Air Park, Street Plaza, Beton Bowl һәм Skate йорт кебек зоналар бар. Казанның туган көненә чираттагы бүләк Кремль яр буеның яңа 2 участогы ачылу. Аның берсе Татарстанның милли китапханәсеннән башланып Миллениум күперенә кадәр дәвам итә, икенчесе Кремльдән Киров дамбасына чаклы. Рания Абдрахманова, Руслан Хаснетдинов, Айгөл Бәдретдинова, Фәйрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы.
Рөстәм Миннеханов бүген Казандагы 175-нче гимназиянең яңа уку елына әзерлеген дә бәйләде. Бирдә капиталь ремонт тамамлана. Мәктәпнең тышкы ягы, актлар залы төзекләндерелә. Сыйныфларда һәм коридорларда идәннәр һәм түшәмнәр дә яңартылган. Хәзер гимназиянең үз бассейны, яңа спорт майданчыгы бар. Уку йортының ишек алдында хәтер бакчасы булдырганнар. Яңа уку елында гимназиягә 1054 бала киләчәк, шуларның 145-е беренче сыйныф укучысы. Рөстәм Миннеханов мөгаллимнәр белән очрашу вакытында аларга фидакарьлекләре өчен рәхмәт белдерде. Казан Кирмәне диварлары эчендә Таткульт Фест фестивале майдан тотты. Ул соңгы елларда татар мәдәниятендә барлыкка килгән иң кызыклы юнәлешләрне һәм әлбәттә төрле стильләрне дә бергә туплаган. Быел фестиваль ни белән гаҗәпләндерәсең? Бу хакта турыдан-туры элемтәдә Гөлназ Сәйфетдинова җиткерер. Гөлназ, сүз сиңа. Хәерле кич, студия. Менә инде 4-нче ел рәттән Казан Кирмәне төрле башкаручыларны бер мәйданга җыя. Таткульт Фест ул татар җырларын заманча, яңача яңгырата. Быел катнашучылар 100-гә якын. Алар җырчы, музыкантлар гына түгел, рәссам, дизайнер, графистлар Берлин, Бостон, Россиянең башка шәһәрләреннән һәм әлбәттә Казаннан. Biz etno төркем белән чыктык һәм инде үзебезнең төркемдә без думбра, кылкубыз, ятаган, кубыз, курай, дәф, давыл һәм шуларның бөтенесе безнең бер төркемдә яңгырый. Алар инде безнең борынгы бәйт мөнәҗәт, касида, дастан жанрлары белән эшләп килә. Монда төрле мәйданнар, әйтик Шаян ТВ-дан уеннар, музыкаль флешмоб, мастер-класслар, фестивальне тулысынча күрү өчен Кремльнең буеннан-буена узырга кирәк. Төштән соң бирегә президент Рөстәм Миннеханов та килде. Ул төрле мәйданнарга тукталды. Караучылар инде 3 сәгатьтән артык тыңлый, кушылып җырлый, бииләр. Без бу бәйрәм өчен киләбез. Бу бәйрәмне бик җаратабыз. Бик матур Казаныбыз бар. Горурланабыз Казан белән. Специально шул бәйрәмгә, яхшы музыка тыңларга, концертлар карарга, биюләр карарга, монда бик күңелле икән. Ике оныгым белән килдем. Берсе бии, берсе менә кулымда. Менә шундый бәйрәм оныклар белән безнең республика бай булсын, рәхәт яшәргә булсын безгә. Менә шундай күңелле, җырлы, моңлы музыкаль мөхит фестиваль әле 10-га кадәр дәвам итәчәк. Димәк, әле сез дә килеп кушылырга өлгерәсез. Әлегә бездә менә шулар. Фәнис Айгөл, сүз сезгә. Рәхмәт, Гөлназ. Турыдан-туры элемтәдә безнең хезмәттәшебез Гөлназ Сәйфетдинова иде. Бүген башкалар атышысында Казанның мактаулы гражданнары исемнәрен игълан иттеләр. Быел бу дәрәҗәле бүләккә Татарстан Фәннәр академиясе әгъзасы профессор, тел, әдәбият һәм сәнгать институтының лексикология һәм диалектология бүлеге баш фәнни хезмәткәре Мирфатых Зәкиев белән быелгы Олимпия чемпионы Марта Мартьянова лаек булды. Аларга медальләрне шәһәр мэры Илсур Метшин тапшырды. Моннан тыш 4 оешма һәм Идел буе дәүләт физик культура академия ректоры вазифаларын башкаручы Рафис Бурхановның исемнәре Казанның мактау китабына язылды. Эшләгән шундый шәһәремнең мактаулы гражданы булу минем өчен бик зур шатлык. Һәм ул шатлыкны мин һәр җирдә дә барлык кешеләр белән уртаклашырга булдыралам. Очень приятно, что Әлеге дәрәҗәле исемгә лаек булу минем өчен көтелмәгән шатлык. Мондый зур кешеләр белән бер рәттән булуыма горурланам. Татарстан президенты бүген төштән соң мотоциклчылар колоннасының алдында барды. Байкерлар Рөстәм Миннеханов белән бергә Казан Кремленнән ипподромга юл тотты. Ике Кремль дип аталган мотофестивальдә 600-дән артык катнашучы алар. Мотоциклларда чит ил һәм Россия төбәкләреннән җыелган. Байкерларга Татарстанныкыларда кушылды. Бүгенге йөрүштә алар үзләренең тимер атларында төрле акробатик күнегүләр, фигуралы йөрү, каскадерлык осталыкларында күрсәттеләр. Мотоцикл белән идарә итү буенча мастер-класслар да бирделәр. Республика көненең тагын бер матур традициясе булган ат чабышларын карарга Татарстан халкы гына түгел, чит төбәкләрдән дә киләләр. Быел да иң зур бүләк Татарстан президенты призы. Аның өчен көч сынашканнармы инде, җиңүче кем? Бу турыда без Казан ипподромында турыдан-туры эфирда эшләүче Илгиз Шәкуровтан сорарбыз. Илгиз, төп җиңүче билгелеме инде?
Айгөл Фәнис хәерле кич, шыннан да Казан ипподромы бүген гөрләп тора. Ат җыны кагылганнар. Шулай ук мавыктыргыч ярышлар карарга яратучылар барысы да бирегә җыелган. Һәм беләсезме, әлеге күренешкә күз салгач, ат чабышларының шыннан да безне, ягъни бүтән татарларны җыя торган матур бер гадәт булуына инанасың. Ярышларга килгәндә алар инде көндезге сәгать 2дә үк башланып китте. Казан ипподромына матайга утырып Татарстан президенты шәхсән үзе килде. Исегездә булса, узган ел Рөстәм Миңнеханов 30 августагы ат чабышларына да шулай килгән иде. Президентны быелгы уңыштан пешерелгән яңа икмәк белән каршы алдылар. Җайдаклар һәм атлар үзара берничә ярышта ярышты. Быелгы гомуми приз фонды 8 миллионнан артып китә. Алар арасында Татарстан президенты призы һәм Чечня Республикасының беренче президенты Әхмәт Хаҗи Кадыров истәлегенә приз иң зурлары булып санала. Аларның приз фонды 3 миллион сум. Без Татарстан президенты призының былтыргы җиңүчесе һәм быелгы иң яхшы яшь җайдак белән аралашырга өлгердек. Әйдәгез аларны тыңлап китик. Хочу поздравить весь Татарстан с праздником сегодняшним Сабантуем. И сейчас должен проскакать. Надеюсь на победу. Атымның исеме Эрден, ул татарский порода. Аның белән 1 ел где-то занимаюсь. Аны яратам. Ат һәм җайдаклар Татарстан районнары, шулай ук Удмуртия, Чечня Республикасы, Башкортстан, Марий-Эл, кыскасы бөтен Россиядән җыелганнар. Тамашачылар да әлбәттә шулай ук, һәм тагын бер игътибарга лаек мизгел ул ярышларда татар тукымлы атларның артуы һәм оештыручылар сүзләренә караганда аларның саны елдан-ел арта бара. Бенкендә кызыксынучы кешеләр, кызыксынучы ат белән кызыксынган кешеләр, бенкендә татар аты белән бик каты кызыксыналар. Кимдә 2, кимдә бенкендә 4 уже ат менә шулар. Алар да бенкендә сабан туйларда, шушы бәйрәмнәрдә бенкендә катнашалар. Ярышлар әле алга таба дәвам итә. Инде аның нәтиҗәләре һәм гомумән ат чабышлары, быелгы ат чабышлары турында тулырак мәгълүматны сез кичке 8нче яртыда Новости Татарстаны тапшыруыннан карап белә алачаксыз. Минем әлегә менә шулар. Айгөл Фәнис, сүзне сезгә бирәм. Рәхмәт, Илгиз. Безнең белән турыдан-туры элемтәдә хәбәрчебез Илгиз Шәкуров иде. Камал театры каршындагы майданда «Наше время безнең заман» фестивале лауреатлары һәм җиңүчеләре катнашында зур бәйрәм концерты узды. Татарстанның эшләүче яшьләре иҗади осталыкларын күрсәтә. Быел фестивале туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган. Концертта төрле милләтләрнең җырлары һәм биюләре тәкъдим ителде. Республиканың зур сәнәгать оешмалары үз эшчәннәре белән беррәттән кечкенә коллективларда чыгыш ясый. Аларның саны 10тәдән артык. Бу фестивальдә һәр һөнәр кешесе җырлы яисә бию ала. Яшь буенча да şiklevler yok. En mühimi bu bizim zamanın ol bizim kollektivlarını jiya. Biz bir-birimizni iki yaktan görəbiz. Negəgil bir türlü işte işləgən yigitlər öz vaxtlarını özlərini sahnada iki türlü görələr. Yollarda sabırlaş, illeler sayraş, illeler aydılar. Бәйрәм кыза бара, кичкә таба меңләгән кеше инде Казан гаилә үзәге янына җыелды. Бу минутларда анда республика көненең иң зур концерты бара. Татар һәм рус эстрадасының танылган җырчылары чыгыш ясый. Тамаша урынында хезмәттәшебез Илдар Сафиуллин эшли. Без аның белән турыдан-туры элемтәгә чыгабыз. Илдар, концерт нинди тәэсирләр калдыра? Мәскәүдән кайсы артистлар килгән? Үзебезнекеләрдән кемнәр бар? Хәерле кич, исләмсез хәзерге вакытта без Казан гаилә үзәге янында соңгы елларда әлеге мәйданда зур шундый тантаналар узганы бар, ләкин республика көнен билгеләп үтү ул бигрәк тә дулкынландыргыч, шундый күңелләргә үтеп керә торган вакыйга. Хәзерге вакытта минем янымда республиканың ат казанган артисты, аһәңле моңлы тавыш иясе Алина Шәрифҗанова, ул да бергә җыелган тамашачыларны моңлы җыр белән шатландырачак. Алина, бәйрәм белән сезне әйтеп китсәгез, тамашачыларны нинди җыр белән шатландырырга җыенасыз? Беренчедә хәерле көн барчагызга, барчагызны инде республика көне белән барыгызны да. Дуслар, бүген үзегез күрә аласыз, күпме халык монда җыелган. Без әлбәттә инде дуслык турында, туган ил турында һәм
шундый матур җырлар сезнең өчен чыгышлар әзерләнәбез хәзер. Бүген җыр премьерасы да булачак. 2 җыр премьерасы булачак. Берсе Казан шәһәр филармония кызлары белән Рәхмәтле мин Худайга дигән җырны, икенчесе Артур Исламов белән дуэтта без бергә дигән җырны сезнең өчен чыгыш ясаячакбыз, күрсәтәчәкбез дә сезгә. Дебют бу яңа җырда. Бу яңа җыр. Көтеп калабыз. Әлбәттә, әле монда халык җыелагана, бәйрәм кызганнан кыза бара. Шулай ук монда Мәскәүдән төрле дөнья күләмендә танылган артистлар да чыгыш ясаячак. Халык җыела, бәйрәм кыза, һәм инде әлбәттә сәгать 10-га кадәр бердә концерт дәвам итәчәк. Русча һәм татарча җырлар белән. Тагын шуны да әйтеп кирәк. Монда җыелган халык инде кичке сәгать 10-да кар ялачак Казан суелгасы өстендәге матур салют күренешләрендә. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алина әңгәмәгез өчен рәхмәт. Менә шундый яңалыклар. Рәхмәт Илдар, Рәхмәт Илдар, безнең белән турыдан-туры элемтәдә хәбәрчебез Илдар Сафиуллин иде. Республика көненә Татарстанның WorldSkills җыелма командасы да зур бүләк ясады. Алар яшь һөнәрчеләр WorldSkills Russia чемпионатының гомуми медаль зачетында беренче урынны яулый. Аның ябылу тантанасы кичә Уфада узды. Чемпионатта республикадан 164 егет һәм кыз яклый, алар 127 һөнәри компетенциядә көч сынаша. Безнең команданы чын күңелдән котлыйбыз. Золото у юниоров 14 до 16 получают, да, участники команды Республики Татарстан. Болгар радиосы бүгенге бәйрәм уңайыннан зур радиомарафон башлап җибәрде. Ул иртәнге 6-дан башланды һәм төнге 12-гә кадәр дәвам итәчәк. Студиягә күренекле шәхесләр, популяр артистлар чакырылган. Айдар Галимов, Эльмира Калимуллина, Ришат Тухватуллин, Чулпан Закирова дистәләгән кунак белән кызыклы әңгәмәләр оештырыла. Казандагы бәйрәм мәйданнарыннан туры элемтәгә чыгалар. Кыскасы, радио аша бәйрәм кәефе тараталар. Туры эфир аша Эстония, Швеция, Азербайҗан татарлары милләттәшләребезне котлый. Кунаклар исә республиканы яратуын җырлары аша җиткерә. Мин Казанга бирә алсам иде, йөрәгемнең ярсу ялканы. Мин Казанны бик сагынам, республикамны сагынам. Гастрольләргә киткәндә һәм инде кайтканда, әлбәттә, монда шундый рәхәт. Һәм мин һәрбер кешегә бу көнне, әлбәттә, саулык, сәламәтлек телим. Бер-беребезне саклап, республикабызда яшәп, аны күтәреп, монда рәхәтләнеп, Аллаһ Тәгалә биргән көч белән яшәргә насыйп булсын. Бәйрәмгә караш ул ниндидер соклану да тудыра, караш теге җитәкчелектән дә, халыктан да астан төптән ышанып, якын итеп үз бәйрәме итеп кабул итәләр бөтен татарстанлылар. Нинди милләт вәкиле булуына карамастан, менә бу бик мөһим. Матур бәйрәм, матур көн, киләчәгебез дә менә шушы бүгенге көн кебек, бүгенге бәйрәм кебек матур булсын дип Аллаһ. Минем өчен әлбәттә Казан ул яшәү урыны гына түгел, ул зур илһам минем өчен. Чөнки син монда эшлисең, син монда торасың, синең монда дусларың, туганнарың, иҗатташ дусларың һәм менә барыбыз да бер менә Казанда кайнап, без иҗат итәбез. Шуңа күрә минем өчен бу әлбәттә зур бәйрәм. Һәм шул бәйрәм белән мин барыбызны да котлыйм бүген. Бүгенге тамашалар исә күркәм гадәт буенча салют белән төгәлләнәчәк. Быел ул үзенчәлекле булыр дип ышандыралар. Мәсәлән, республика көне тарихында әле беренче тапкыр салют Болгар радиосы аккомпанементы белән үрелеп барачак. Музыканы ишетер өчен сезгә Болгар радиосы дулкыннарына кушылырга кирәк. Салютны Кремль яр буе һәм Казан гаилә үзәге яныннан күзәтергә киңәш итәбез. Бик зур эшләр алып барылды. Менә шушы салют белән шушы музыканы туры китерү өчен, чөнки ярты секундка гына соңга калсаң да салютның матурлыгы, мәгънәсе юкка чыгачак. Чөнки салют тактлары музыка тактларына туры килмәячәк. Әгәр дә инде сез Казан суяр буена килгәч, Болгар радиосы дулкыннарын кушмыйсыз икәнсез, бар тик гади салют кына күрә алачаксыз. Әгәр дә инде 91.5 FM эшләгән кушсагыз, пиротехник спектакль карарга мөмкин булачак. Безнең чыгарылыш тәмам, кичке 8-нче яртыда бәйрәм репортажларын рус телендә тәкъдим итәрбез.